Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Роза Хабибуллина алга таба койбер темалар турында. Чаллыга эш сәфәре белән Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин килде. Ул КамАЗда булды. Авыл хуҗалыгын үстерү буенча зона киңәшмәсендә катнашты. Күп тонналы машиналарны оста итеп йөртәләр. Мэр кубогына традицион бәйге оештырылды. Текәбишлек шалда эшләүче яшьләр арасында традицион пейнтбол турниры булды. Уен барышын Ләйсән Ханова күзәтте. Бүген Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин эш сәфәре белән Чаллыга килде. Ул КамАЗда булды. Авыл халкының эшлекле активлыгын арттыру һәм республиканың ярдәмче хуҗалыкларына теләктәшлек мәсьәләләре буенча зона семинар киңәшмәсе үткәрде. Бу хакта тулырак алдагы сюжетыбыз. Семинарда республиканың 12 районыннан авыл җирлекләре башлыклары, шәхси ярдәмчелек хуҗалыклар, гаилә фермалары вәкилләре катнашты. Төп тема авыл җирлегендә яшәүчеләрнең активлыгын арттыру. Бүгенге көндә Татарстанда 900 мең авыл кешесе исәпләнсә, аларның нибары 67 меңе генә авыл хуҗалыгы эшләре белән мәшгуль. Бүген үзебезнең менә программалар белән мөмкинлек табарга тырышабыз. Шул авылда яшәүче кешеләргә үзләренең менә хезмәте белән, безнең дәүләт ярдәме белән күпмедер табыш алырга һәм үзләренең тормышларын алып барырга. Бу программалар безнең ел саен кабатланып торалар. Татарстан хөкүмәте авыл хуҗалыгында ярдәм итүгә аерым игътибар бирә. Ел саен бу максатларга федераль һәм республика бюджетларыннан 2 миллиард сумнан артык акча юнәлтелә. Соңгы елларда республикада 1000-гә якын фермер хуҗалыгы оештырылган. Авылларны саклап калу мөһим бурыч дип ассызыклады Фәрит Мөхәммәтшин. Триллионы рублей планируется выделение. Нам надо очень серьезно поработать, чтобы вплоть до каждой деревни какой-то объект благоустройства, какой-то объект культуры, какой-то объект жизнедеятельности села появился через национальные проекты, которые мы постараемся защитить сполна на федеральном уровне. Фәрит Мөхәммәтшин башка тармак министрлыкларында авыл хуҗалыгын үстерү программаларында актив катнашырга өндәде. Лилия Гатина, Константин Величко, Ленар Султанов, яңалыклар. Зур йөк машиналарын фигуралы йөртү, автомобильләр күргәзмәсе КамАЗлар тарту буенча сынаш. Чаллыда магистраль автопоездлар йөртүчеләре арасында шәһәр мэры кубогына һөнәри осталык бәйгесе үтте. Быел аны КамАЗның 50 еллык юбилейына һәм ярышларны оештыручы Леонид Штейнберг истәлегенә багышлап оештырдылар. Ләйсән Ханова сюжеты. Зур тонналы машиналарны фигуралы йөртү бер дә җиңелләрдән түгел, ләкин руль артындагылар моны бик оста башкара. Өстәвенә зур тизлек белән, осталык тәҗрибә белән киләде ярышта катнашучылар үзләре. Мин бу ярышларда икенче ел катнашам. Бу бик зур җаваплылык. Оста итеп машинаны йөртү күрсәтергә кирәк. Аны барсы катлаулы инде, техникасын белмәсәң. Техникасын белсәң, ничек җайлап, теге башны эшләтеп, монда бит ловкость надо, тиз генә эшләргә, борырга, рульләрне теге контролировать итәргә кирәк. 6 яшьтән әти мине утыртты, урындыкка мендәр куеп. Шуннан менә башланды. Чагыштырганда юлдагы белән мондагы мастерствоны, күп ара, юлда гел туры гына барасың. Ә монда бурылырга, бүтән әйберне уйларга, карарга кирәк. Күрсәтергә, вот осталык булса, осталык белән реакцияларда инде бүтәнесе вот Аллага шөкер бар. Мондай ярышларны эмоциясыз гына карап булмый, тамашачыларның күбесе бергә ел саен килә. Бу бәйрәмгә ел саен киләбез, бәйрәм бик ошый, концертлары, машиналар йөрүдә ошый. Бүген минем энем Рамис Амирзянов беренче тапкыр катнаша бу соревнованиядә. Җиңүне телибез. Зур йөк машиналары йөртүчеләрнең осталык ярышы 12нче тапкыр оештырыла. Бу конкурсны уйлап тапты һәм аның алып барды. Бүгенгә кадәр Штейнберг Леонид Данилович бергә эшләгән егетләре бу мине конкурсны дәвам итәләр. Һәм бик әйтәскә организованы. Быел ярыш аңа нигез салган, быел исә бакый дөньялыкка күчкән Леонид Штейнберг истәлегенә һәм КамАЗның 50 еллыгына багышлап оештырылды. Ләйсән Ханова, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Эшләүче яшьләр арасында пейнтбол буенча турнир узды. Ул текәбишлек Куртай Пятерка исеме белән ел саен оештырыла. Иң мөһиме яшьләрне берләштерү, аларда команда рухы булдыру ди оештыручылар. Пейнтбол буенча турнир эшләүче яшьләрнең 18нче спартакиадасы кысаларында оештырылды.
Уен бик кызыклы ди катнашучылар үзләре. Шуңа күпләр анда ел сайын катнашуны хуп күрә. 5 кеше килдек, 5 малай. Былтыр катнаштык. Ну, былтыр бик җиңеп булмады инде. Быел да менә башлагач беренче уенны уже проиграли. Безнең 5 кешедән бер генә кеше, бер генә малай армиядә булды. А 4 булмады. И как бы есть возможность реабилитироваться дигәндәй, урысча әйтмешли. Берләштерә барыбызны да бер уен. Бергә уйнау ничектер. Җыя команда. Әйе. Узган ел җиңгән идегез? Әйе, 2 ел подряд җиңдек. 2018дә һәм 2017 елда. Бу елга нинди этләнгән? Бу елга туры җиңү генә. Инглиз теленнән пейнтбол буяу белән шар дигәнне аңлата. Бу экстремаль уен берничә периодтан тора. Командалар бер-берсенә пневматик коралдан аталар. Уен кырына махсус кием, маска белән керү мәҗбүри шарт булып тора. Ел сайын үткәрәбез бу турнирларны. Бу елны 14 команд, и хәзер 2 группа, 7 команд группада, 2 команда чыга группадан. У нас определяется инде крутая пятерка. Тикә бишлек турнирында беренче урынны мебелче оешмасыннан егет-кызлар алды. Икенче һәм өченче урыннарны ТЭС командасы бүлеште. Эсенханова, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Бүгінгі амнашылар, мен сіздің белән сау булашам, исән сау булыгыз. Ищите идеальное сочетание стиля, комфорта и технических характеристик. Представляем кроссоверы и внедорожники Хавейл с выгодой до 270 тысяч рублей. Единственный официальный дилер Хавейл Герман Авто. Телефон в Челнах 20 40 40.